Сіз мұхтарам коллегалар, бүгін Татар информат бұғат өзегінде біз Туған тіл телеканалының Қозандағы филиалы ашылу оңайынан жиылдық. Біздің спикерлар Туған тіл телеканалының генераль директоры Озат Вахитов, Татарстанның һәм Россияның халық артисты Венера Ганиева, ул әлеге телеканалда тапшырулар алып бара, һәм Туған тіл каналының Қозан филиалы директоры Миләүшә Сибғатуллина. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау Озат әфәнде сезгә булыр. Татар телеканалларының глобаль максатын сез нәрсәдә күрәсез? Һәм менә Туган тел телеканалын ачканда нинди максат куйган идегез үзегезгә? Рәхим итегез. Рахмат. Шундай яхшы сорау. Урысча сөйләймен для удобства. Мөмкин. Честно сказать, когда открывали телеканал, прежде всего, значит, мы планировали, вернее, вопрос стоял пропагандирования и сохранения наших языков, татарского и башкирского языка. Не секрет, что сегодня во время технологий, во времена глобализации очень языки размазываются, языки теряются. И мы хотели вот именно вот наш язык коренной, красивый, татарский и башкирский язык, чтобы он остался. И наша цель была еще популяризация этих языков, чтобы он был модный и востребованный для молодежи. Тоже очень важно, потому что молодое поколение растет, а язык теряется. Даже русский язык, не секрет, он теряется. Сегодня очень много неологизмов, английских и иностранных слов, потому что времена такие. А нам нужно сохранить наш язык татарский, башкирский. Рәхмәт. Һәм менә бу телеканалның Казанга килеп кергәч, әлбәттә татар телеканаллары арасында конкуренция артачак. Тамашачысына үзегезнеке итәр өчен нинди үзенчәлекләр булачак бу каналда? Миләүшә, бу сорау сезгә инде. Менә Туган тел исеме үк әйтеп тора аның сайлаган кыйбласы турында. Әлбәттә, медиа киңлектә 24 сәгать дәвамында татарча, башкортча сөйләп тору менә мондый канал булу, ул бик зур мөмкинлекләр ача, һәм ул безнең өчен зур бәхет. Каналның бит менә Азат Галинур әйтеп китте, алдына куйган максатлары да бик изге. Канал иң беренче чиратта милли культурны пропагандалау, безнең җырларыбызны, үзебезнең моңнарыбызны киңрәк җәелдерүне максат итеп куя. Һәм менә Туган тел дип аталган канал, әлбәттә, конкуренция булу бик әйбәт. Ул башка каналларны яхшырак эшләргә, башка тапшыруларны сыйфатлырак итәргә, бер-берсеннән күреп өйрәнергә дә мәҗбүр итәдер. Туган тел инде 5 ел дәвамында Башкортстан җирлегендә эшли, аны Башкортстан тамашачысы яратып өлгергән. Анда байтак кына кызыклы тапшырулар бар. 9 ел. 9 ел, әле мин 5 ел дип беләм. Мин 5 ел гарим димәк. 9 ел дәвамында менә әлеге тапшыруларны халык яратып өлгергән, халык алдында инде ихтирамы булган Венера Ганиева, Зифа Нагаева кебек шәхесләр алып бару шулай ук каналның дәрәҗәсен, егәрен күтәрә минемчә. Һәм инде Татарстанда шулай ук Туган тел каналы 1 ел дәвамында тест режимында эшли. Шулай булуга карамастан, менә бу матбугат конференциясенә әзерләнгәндә районнарга, Татарстанның төрле районнарына шылтыратып сораштыру үткәрдем. Беләбез, карыйбыз, андый канал бар, ошый диләр. Димәк, хәзер безнең Казан филиалы алдына куелган максат, менә шушы булган тамашачыны югалтмыйча, тагын да күбрәк тамашачыны җәлеп итү. Ә моның өчен әлбәттә иң беренче чиратта конкурентоспособный дип әйтәбез бит инде. Медиа диңгездә батмыйча йөзер өчен сыйфатлы контент булдыру зарур. Сыйфатлы контент, эчтәлекле тапшырулар, яхшы җырлар, яхшы төшерелгән клиплар булганда гына без тамашачының игътибарын җәлеп итеп үзебезгә каратып тоталачакбыз. Менә монда мисалга мин Мәйдан каналын китерәсем килә. Хәтерлисез бит, Мәйдан каналы булган барлыкка килгән чырларда бөтен халык бер заман ябырылып әлеге каналны карап алды. Журналист булгач, кайсы өлкәгә барсаң да күз төшә экранга, карыйсың Мәйдан каналы. Авылда да әтинең телевизоры шул каналда тора. Ни өчен бу канал соң, ни өчен һаман Мәйданны карыйсыз дип сорыйм. Кызык бит, көне буе татарча сөйли, җыры да шунда, киносы да шунда дияти. Менә бер заман Мәйданның дәрәҗәсе төшә башлады, әкренләп бу кызыксыну кимеде. Мен инде уйлаган идем, медиа киңлектә тагын бер канал булгач, башка каналларга конкурент булды дип. Ләкин Мәйдан белән кызыксынмый башладылар. Ни өчен шулай? Чөнки сыйфатсыз җырлар килеп керде, сыйфатсыз башкаручылар, сыйфатсыз клиплар урын алды. Моннан башка булмый, монда Мәйдан каналының иҗат коллективының һич кенә дә гаебе юк. Аларны мин һәрберсен беләм. Давлетшин
Набиуллина, алар белән Казан милли мәдәният үзәгендә озак еллар эшләдек. Алар җан атып йөри татар өчен. Алар тырышып эшли тапшыруларны булсын дип йөриләр. Ләкин дәүләт ярдәменнән башка менә бу пространствода калу, медиа диңгездә батмыйча йөзү ул мөмкин түгел. Анда әгәр дә син телисең икән, халыкка нәрсәдер әйтергә, халыкка нәрсәдер ирештерергә ярдәм кирәк. Мәсәлән, дәүләтне генә көтеп торуда бәлки монда дөрес түгелдер. Ул электән булган матбугат чараларына ярдәм итүче меценатлар, татар байлары, Рәмиевлар, Юнусовлар, Апанаевлар, Азат Гали Нурович Вахитовны мисалга китерергә мөмкин. 9 ел дәвамында Туган тел дигән каналны ачып, аны эшләтеп тору, ул бик зур батырлык минемчә. Һәм ул бит әле бик күп артистларга мәйдан тудыра иҗат өчен. Менә татарның эстрадасының байтак кына җырчылары белән хезмәттәшлек итә әлеге канал. Монда Алсу Абелханова, Ризат Рамазановлар, Алсу белән ире Азат Фазлыевлар һәм башка бик күп җырчылар инде Башкортстан белән элемтәдә. Алар Башкортстанда рәхәтләнеп концертлар куялар. Бу бит инде монысы икътисад дигән сүз. Һәм тагын бер ягын конкурентлыкның әйтеп китәсем килә. Менә бик озак сөйләмимме? Монда Безнең бит 1 сәгать вакыт можно. Монда инде минем уйлавымча, мәсәлән, зур медиа холдингларга кичкенә предприятиеләр, кичкенә оешмалар, уртак кул эшмәкәрләр үзләренең рекламаларын бирә алмыйча интегәләр. Чөнки бик кыйбат. Аларның пакетларын сатып алу мөмкин түгел. Ә монда рәхәтләнеп уртак кул эшмәкәргә, фермерга үзенең рекламасын, үзенең җитештергән продукциясын рекламларга мөмкинлек бар. Менә монысы да зур уңайлык тудыра дип уйлыйм. Һәм бит әле ул менә без әйтәбез, һәрбер каналның төрле юнәлештә үсеш алуы. Ул Туган тел каналы музыкаль юнәлешне сайлаган. Бу аңа киләчәктә үсергә һәм тизрәк җәелергә зур мөмкинлек бирәчәк минемчә. Бер юнәлештә эшләсәң әйбәтрәк кебек. Аннан соң без уйлыйбыз, җыр нәрсә инде ул, моң нәрсә инде. Татар халкы өчен, башкорт халкы өчен җыр, моң ул сәнгать кенә түгел. Ул рухи яшәү рәвеше, аның фикерләү рәвеше. Ул аның үзаңын үстерүче иң зур әйбер. Менә шушы милли телевидение эшләп торса, аңа ярдәм итүчеләр булса, ул киләчәктә конкурентспособный булса, башка мәйдан кебек аны зур медиа холдинглар ябып, кабып йотмаса, менә дигән милләтнең байрагы булырлык канал булачак, Алла бирсә. Менә мин шулай дип уйлыйм. Рәхмәт. В дополнение тоже я скажу, вот очень много говорят, конкуренция среди музыкальных каналов, но это хорошо, знаете, когда есть конкуренция, значит, есть, начинает голова, скажем, шарики в голове работать больше, и надо что-то придумывать, надо, скажем, удерживать внимание зрителя. Поэтому это стимулирует, во-первых. Во-вторых, здесь, знаете, хочу добавить, среди музыкальных каналов, татарских и башкирских, мы были первые. Это вот первый канал, который открыли. После нас уже пошли ТМТВ, Майдан. То есть это для нас тоже является как бы таким приоритетом. Мы должны, соответственно, уровень и марку держать. Вот это первое. И второе, мы, чтобы поддерживать вот эту вот, скажем, конкуренцию, мы очень тесно взаимодействуем с людьми искусства, с артистами, с продюсерами. То есть мы с ними очень тесно работаем, мы в них заинтересованы, они в нас заинтересованы, поэтому вот как бы у нас такая вот очень тесная дружба и взаимоотношения. Конкуренция, то есть я хочу сказать, конкуренция это очень хорошо, пусть она будет, пусть будет еще 20-30 таких каналов, и мы будем между собой соревноваться. Шулай булсын, рәхмәт. Венера ханым, сезгә дә сорау, сез әлбәттә бик популяр медиа шәхес һәм татар телеканалларыннан, татар масса күләм мәгълүмат чараларынан сезгә тәкъдимнәр гел килеп торадыр. Ә ни өчен сез нәкъ менә Туган тел телеканалында тапшырулар әзерләргә булдыгыз? Әйе, мин Яңа Гасыр каналы белән хезмәттәшлектә булдым. Заманында миңа телевидениедә эшләү, тапшырулар эшләү миңа таныш инде күптәннән. Заманында мин шул безнең тамашачылар беләләр, мин ашлыга үземнең осталыгым белән бик күрсәтергә, мактанырга яратадыр. Менә шул тапшыруларны төшереп, үземнең рецептларны тәкъдим итеп, шул берничә ел дәвамында булды ул тапшырулар. Һәм инде менә узган ел, бер ел элек, нәкъ менә Лилиана Ирназарова тәкъдим итүе белән мине Туган тел каналына эшкә, менә шул җырым сиңа кадерлем
тапшыруын алып барырга һәм инде шу сез әйтеп киттегез бит, медийный йөз булганга күрә инде һәрбер фирманың манда, һәрбер оешманың бер әйтәләр бит, медийный лицо булса, инде димәк анда эш бик әйбәт барыр дип инде. Дөрестән дә менә 1 ел мин алып бардым җырым сиңа кадерлем дигән тапшыруны. Инде үзем җыр өлкәсендә эшләгәч, ул проект миңа бик якын булды, бик рәхәт булды эшләү, чөнки менә ул хатлар уку, котлаулар, аннары җырлар тәкъдим итү, менә шул тапшыруны оештыру процессы миңа бик тә күңелемә ятышлы булды, бик. Аннары минем бит инде шәкертләрем бик күп. Туган тел каналында менә үзеңнең студентлар, менә алар барысы да акчасыз бит инде. Монда шундый шартлар яхшы. Монда менә ул пакетлар, үзеңнең ротацияга бирү пакетлары бик уңайлы, менә башлангыч чорларында артистлар өчен, гомумән бөтен артистлар өчен. Һәм алар ничектер менә бу яктан бик тартылалар Туган тел каналына. Һәм менә үзләрен таныталар. Башкортстан җирлегендә дә һәм аннары инде рәхәтләнеп концертлар белән йөриләр, гастрольләргә чыгалар. Менә шуны ишетәбез. Менә Башкортстан артистлары безгә бик сирәк килә. Алар менә 1-2 кенә. Булай менә тапшыруына караган безнең милләттәшләр барысы да миңа да, минем танышларым да бик күп сорау, ни эшләп Башкортстан артистлары безгә килмәй икән, ник бердә җырмыйлар гастрольләр белән дип инде. Менә шундый матур җырлыйлар бит, дөрестән дә. Азат Клинурич, безгә оештырырга кирәк Башкортстан артистларының солянкасын, монда татар солянкасы гына булмасын, Башкортстан артистларының солянкасын да оештырырга кирәк, чөнки Кичә, Венера Хатовна, тоже хочу поблагодарить. Вчера у нас был большой концерт в Набережных Челнах, очень такой душевный, очень хорошо нас приняли. Мы, конечно, волновались, потому что, когда ехали, мы понимали, что большинство наших артистов, которые едут, они очень популярны у нас в Башкортостане, но в Татарстане их, наверное, конечно, мало знают. Беренче тапкырлар кичә күбесе. Вот беренче тапкыр. Мы волновались, мы не знали, как нас примут, потому что неизвестные люди. Но вот супер, вчера концерт прошел, хлопали, отзывы очень хорошие. Поэтому большое спасибо Набережным Челнам. И вот сейчас вот мы теперь уже немножко воодушевились. Я думаю, мы вот этот... У нас есть цикл концертов, Туган тел едет к вам. Мы сейчас их в Башкирии мы проехались, вернее, постоянно их ставим, эти концерты, в городах, в районах, в Уфе. Но сейчас думаем в Татарстане тоже, потому что, как мы поняли, очень интересно люди нас воспринимают тоже. Новые песни, новые люди, новое творчество. Я думаю, это тоже интересно. Ваши артисты, наверное, просто приелись, а мы новые лица, поэтому, может быть, в этом плане у нас есть шанс. Рахмет. Коллегалар, хәзер сезнең сорауларыгызга күчик. Әгәр дә сорауыгыз бар икән, кулыгызны күтәрегез ярыймы? Мин күрәм. Татар-информ. Рәхим итегез. Хәерле көннәр, Лейла Хакимова, Татар-информ. Мондый соравым бар иде. Менә күп очракта бит инде татар проектларын үз-үзләрен акламаулары хакында безгә ишетергә туры килә. Һәм Туган тел каналы үз-үзен яшәтәме? Аның керемнәре, чыгымнарны каплыймы? Рәхмәт. Азат Галинур, сезгәдер инде бу? Азат әфәндегәдер инде бу сорау. Я не совсем понял вопрос. Если доходы, чтобы раскрыть... Нет, я понял, но просто в каком плане здесь. Мы, честно сказать, об этом меньше всего думаем, потому что доходов-то, наверное, особо так нет. Здесь не очень... Мы радуемся, когда мы получаем минимум расходов и как-то, может быть, в ноль выходим. Ну, на этом деле бизнес не сделаешь, и на этом деле сильно много денег не заработаешь. Канал гомумән үз-үзен яшәтә аламы? Алла. Монда Татар проектлар бар. Монда мин менә шуңа күрә татар меценатлары турында әйттем бит. Апанаевлар, Рамиевлар үз акчасына каналына алып баручы кешеләр бар.
Дәүләткә Азат нигезләнмичә. Галинур шундый кешеләрнең берсе. Туган тел дип исем кушу ук инде менә бу каналның киләчәге өметле булуына бер ишарәдер сыман миңа. Һәм безгә зур мөмкинлек бирә. Наверное, я думаю, у меня есть, ну, я предприниматель, ну, в основном строитель, я думаю, там, наверное, вот эти вот деньги, наверное, поддерживают этот канал, потому что по-другому никак не получается. Әлбәттә, зур медиа холдингларда көчкә йөзә бит. Ильнар Ярхамов, гафу итегез, Бюджет Альфред. имеется в виду доходно-расходно или... Год сколько тратится, сколько? Ну, у нас большие траты, конечно, на вещание. Вот на спутник мы через спутник вещаем по операторам, ну, содержать персонал, содержать офисы. Ну, где-то, я думаю, в год до 10 миллионов затраты. Рахмет. Ильнар Ярхамов, рахим итегез. Ярхамов Ильнур, Ксанферст. У меня вопрос такой. Вот производство уникального татарского контента. Как вы вообще собираетесь это реализовывать? Как вы будете это реализовывать? Просто интересно, потому что у нас уже есть развлекательные татароязычные телеканалы, вот медиаресурсы, да? Вот, и ваш телеканал, он себя позиционирует только как вот в телевизоре. Что насчет, например, соцсетей? Спасибо. В соцсетях мы вещаем тоже. Сейчас вот мы очень сильно продвигаем YouTube-канал нашего телеканала. Туда размещаем контент. Ну, соцсети мы сегодня очень плотно этим вопросом занимаемся. То есть мы понимаем, что это вопрос сегодня очень остро стоит, и вопрос завтрашнего присутствия в шоу-бизнесе, скажем так. Казан филиалында да нәкъ шундый максатлар күздә тотыла. Менә чынлап та хәзер әйтергә мөмкин, сез телевидениене кем карый инде дип социологлар үткәргән тикшерүгә ышансаң, чынлап та кими икән ул. 2010 елда буш вакытын 63% кеше телевизор каршында уздырган. Хәзер ул 29%ка калган. Ләкин монда бер куркыныч бар. Менә мәктәп яшендәге ике улымның YouTube каналлардан, төрле чыганаклардан караган видеоязмаларын күрсәм, чәчләрем үрә тора кайбер вакытта. Телевидение бит әле ул тәрбияви чарада. Менә иң зур тәрбияви чара. Милли телевидение булу безгә инде ул зур бәхет минемчә. Рахмет, тагын сорауларыгыз. Уникаль контент буенча да сорау. Нет, у нас есть, мы снимаем, и клипы снимаем, у нас есть такие, в общем-то, специальные люди, которые этим делом занимаются. Мы снимаем концерты, мы производим контент. Без этого как у нас постоянно идет обновление. Нет, просто вот одно дело, когда, скажем, Элвин Грей поет для всех татароязычных телеканалов, а другое дело, когда у вас какие-то, например, особые права, и вы можете какой-то один его клип вот только вы транслировать. Я имею в виду вот такой уникальный контент. А то, что вы концерты делаете, но их могут и другие телеканалы тоже снять. Могут, да. Бывает такое. Бывает. Тагын сораулар, рахим итегез. Мөмкин. Скажите, пожалуйста, в чем будет особенность вашего канала? Какое отличие будет от башкирской версии, получается? Или это будет перевод только на татарский? И как скоро откроется канал? Ну, мы вещаем, он открытый, он не закрывался. В общем-то, это официально мы с 30 августа прошлого года вещаем. Но до этого мы тоже вещали в Казгорсеть, Дом.ру, а тут Татинформсвязь, я как понимаю, это самая большая вещательная площадка, так, в Татарстане, наверное. Вот. Мы с 30 августа вещаем. А сигнал, конечно, здесь отличается, чем тот, который идет в Башкортостане. Ну, артисты, наверное, те же самые, но пока сюда у нас сигнал идет такой, который через спутник, без рекламы. То есть вот для Татарстана это вообще, наверное, я считаю, супер, не отвлекает ни на что, чисто идет музыкальный контент. И наши передачи, сюда тоже мы вещаем. Чем будут отличаться программы, которые идут в Башкортостане? Пока ничем. Пока ничем. Единственное, отличается пока тем, что мы сюда пускаем без рекламы. В чем вообще особенность вашего канала от всех других? Ну, во-первых, скажем так, он татаро-башкирский. Во-вторых, знаете, вот
ко мне приезжают часто артисты из Татарстана. То есть здесь они у вас популярны, они все их знают, они, в общем-то, наверное, все на высоте. Но в Башкортостан приезжает, никто, их, вообще, пытаются ставить концерты, их люди не знают, и поэтому я им всем объясняю. Ребята, вот понимаете, вот вы в Татарстане известные, популярные, в Башкирии вас не знают, но хотя в Башкирии столько же татар, если не больше, чем в Башкортостане. Вот вы статистику посмотрите. И плюс еще есть башкиры, которые тоже татарской эстрадой очень сильно интересуются. Есть, конечно, отдельно башкирская эстрада, но она очень сильно переплетена. И вот я думаю, вот это одно из отличий, наверное, тех музыкальных каналов, которые здесь у вас есть. Это, во-первых. Во-вторых, не знаю, правильно, я не постесняюсь, скажу, все топовые артисты, которые у вас здесь популярны, известны, они все выходцы из Башкирии. То есть мы их растим, мы их и передаем вам здесь для проживания, скажем так. Анар татар артистлары Башкортстанга гастрольләр белән чыкканда, алар әлбәттә Туган тел каналына, Назан Галинурич командасына мөрәҗәгать итәләр. Шул концертлар алдыннан реклама бирү. Мин әйтеп киткәнчә, менә бу канал шундый әйтегендә бик уңайлы бәяләр белән ротациягә бирә, клипларны, тапшырулар яздыра. Шуңа күрә монда инде безнең артистлар өчен анда Туган тел каналы аша эшләү бик уңай. Рәхмәт. Айдар Шаймарданов, сезнең сораугыз бар иде. По-русски бирәм инде? Как? Ага, яра. Давайте татарча тогда. Менә сез руководитель буларак инде, әлбәттә сез үзегезнең бизнесыгызны создали для того, чтобы обеспечить другой бизнес, который в принципе невыгодный. Бүгенге көндә бер проблема бар, то что вот клипмейкерлар, телевизионщиклар, творческий яктан үсә алмыйлар. Без покупаем дорогую технику, покупаем 4К формата, Full HD, а законодатель моды телевидения сегодня отстает по качеству. Как вы будете бороться с этим? Мы не боремся, мы в этом плане мы работаем. Мы вещаем, у нас есть и HD канал, то есть мы давно, 5 лет назад запустили HD канал, мы в Дом.ру и в некоторых сетях, где есть такая техническая возможность, идет у нас HD сигнал. И буквально в течение каких-то там 3-4 месяцев мы все, вот сегодня у нас идет техническое усовершенствование нашего железа, скажем так, где-то через месяца 3-4 мы все переводим в HD. То есть тут мы в этом плане пытаемся держать нос по ветру или как там. Спасибо. Рәхмәт, тагын сораулар? Татар-информ. Исәмсез Идел журналы Камал Рузлейка сорау шундырак. Бу бит инде дәүләт каналы булмый, димәк иреклерәк була башка каналлардан. Шул ук башкорт һәм татарларда булган менә бик хәзер популярлашып килә торган альтернатив татар музыкасы бу каналларда, татар һәм башкорт музыкасы бу каналларда күрсәтеләчәкме һәм шулай ук шундый сорау да бар. YouTube каналы нәрсә белән шөгыльләнә, менә яшьләрне нәрсә белән кызыксындыра алачак бу канал? Ну, во-первых, мы свою цель, которую мы хотим среди молодежи популяризировать, скажем, наши родные языки, будем исполнять те задачи, которые мы планировали. Во-вторых, мы передачи, которые на телеканале выпускаем, будем в YouTube выкладывать, то есть более широкая масса и более молодое, скажем, население будет смотреть его вот в этом плане. Сеңлем, менә безнең бит инде музыка өлкәсендә бик күп юнәлешләр, бик күп жанрлар. Менә сез альтернатив музыка турында әйтәсез. Менә бу жанрда ул яши һәм яшәячәк, чөнки яшьләрнең таләпләрен, аларның ничек әйтим, максатларын, менә алар бит бик үзенчәлекле хәзер яшьләр. Шуңа күрә мин уйлыйм, канал аша бу юнәлештә дә бүтән әйтик инде безнең җәмгыятьнең кешеләрдән алып, олы кешеләргә кадәр менә музыка
кешенең халәтенә, җанына туры килерлек бөтен бүгенге көндә дә анда шундый юнәлештә эш бара. Шуңа күрә альтернатив музыкада барысы да алар үз урынын алып торачаклар бу каналда. Татаринформ. Менә Башкортстандагы татар тамашачысы Татарстандагы татар тамашачысыннан аерылама. Һәм тагын бер соравым, каналны ничә кеше күзәтә, берәр нинди статистика алып барасызмы? Рәхмәт. Отличается ли татарский зритель в Башкортостане от татарского зрителя в Татарстане? Вы имеете в виду Кутерте? Сколько человек работает на канале? Нет, сколько человек смотрят телеканал? Да, ну, примерно мы статистику вот эту пытаемся отслеживать. Примерно, ну, во-первых, мы вещаемся, вот кроме как в Татарстане, в Башкортостане, в Оренбургской области, в Челябинской области. Это вот, я говорю, большие захваты регионов. Нижний Новгород, Саратовская область. Плюс вот на спутнике всю европейскую часть вещаем. Плюс еще 56 крупных городов России. Даже вот несколько лет назад мне звонили из Комсомольска на Амуре. Можно будем вещать ваш канал через наши кабельные сети? Я говорю, пожалуйста, сколько стоит? Но мы отдаем бесплатно. Мы все сигналы отдаем бесплатно, не продаем сигнал. Поэтому ориентировочно, вот так вот, при прикидке нас смотрит где-то порядка 13 миллионов человек. Это по всей России. В Западной Сибири очень много нас смотрит. Там много же татар, башкир, которые, вот, нефтяников, скажем так, которые семьями их, там они прижились. Вот. И возраст, ну, мы тоже вот, думаем, вернее, знаем, что от мала до велика, как говорится, да, от 6 и там до предельного возраста нас смотрят. Да. И был вопрос о зрителях. Отличается ли зритель в Башкортостане от зрителя в Татарстане? Не знаю, я не думаю, что он как-то чем-то отличался. Наверное, люди те же самые. Но зрители на качественное звучание голоса, на содержательный текст песен всегда у нас очень отзывчивый зритель. И понимает, что есть и конъюнктурные певцы ради биитришин, сикретришин, но есть и певцы, которые предлагают серьезный репертуар. У нас серьезный репертуар, конечно, котлок. У нас недостаточно вот такого серьезного тематики песен, да, содержательных. Вот они очень нужны, потому что жизнь, она интересна, она и во всех, как говорится, радугах должна отражаться в текстах песен. Поэтому зрители, ну, я неоднократно тоже, я мало очень гастролирую, потому что основная работа у меня педагогическая, но я очень с радостью принимаю предложение выступать Уфада по приглашению канала Тугантель. Я вижу, что там полные залы, там люди интересуются. Именно этот канал, он очень приветствуется вообще. И татарами, которые живут в Башкортостане, и сами башкортлар ходят. И татарских артистов тоже очень бурно и очень доброжелательно встречают. Аплодисменты. Анда концерты проходят вот эти вот после выступления артистов, вот как за границей. Анда ведь такие эмоции, они не жалеют эмоций. Анда и свист идет, и идут аплодисменты, афарин, кашкаралар. У нас здесь тоже зрители очень теплые, любят и башкорт артистларын любят. Вот скоро будет Нургаянов тут гастролировать. Нургаянов малет? Нургалиев? Нургалиев. У нас тоже полные залы, тоже встречают. В общем, мы два народа, два дружных очень народа, родственные люди. И нам дороги все. И татарские артисты, и башкирские артисты. Поэтому наш народ, он действительно любит искусство, любит песни. Но нужно, конечно, чтобы песни были
содержательный, разнохарактерный. Вот. Тамашачының хәзер игътибарын җәлеп итеп тору өчен сыйфатлы контент кирәк. Хәзер әңгәмәләр, озак әңгәмәләргә корылган, озын тапшыруларны карау заманы түгел. Хәзер бөтен кеше Instagramча уйлый. Хәзер менә шул кыска гына клипны да, әгәр синең финансларың бар икән, тарихи әйбер итеп эшләргә була. Хәзер менә шундый заман. Әгәр дә менә без инде 1 ел дәвамында эшли туган тел, аны беләләр дидек бит. Шул җыелган тамашачыны саклап калып, сыйфатлы, затлы контент әзерләп кенә тагын тамашачыларның игътибарын җәлеп итә алачакбыз. Менә шулай бер дә бар. 1 ел эшләдек һәм менә җәй айларында отпуск булды. Һәм инде хәзер яңа көч белән, яңа состав белән эшли башларга һәм сыйфатлы тапшырулар яздырырга. Безнең Миләүшәнең аның бик күп башында бик күп проектлар, ул безнең бик тәҗрибәле шәхес дип әйтелем инде. Шуңа күрә без уйлыйбыз, менә быел ул аеруча менә Казан филиалы аеруча нәтиҗәле һәм кызык тапшырулар тәкъдим итәчәк һәм шуның белән инде Туган тел каналының абруе да үсәчәк, аның инде бөтен яктан да сыйфатлы да булачак дип шулай ышанасы килә инде. Рәхмәт. Айдар, рәхмәтегез. Тагын бер сорау бар инде, менә Миләүшә Сибгатуллинаның бик креатив юнәлешләрдә эшләгән беләм, яхшы бик күп тапшырулар әзерли. Ләкин сез үзегезнең канал базасы белән генә өлгерә аласызмы? Башка теге свободный художникларның дип әйтгәндә мөмкинлеге, шансы бармы аутсорсингта эшләргә? Ул яклар караламы? Менә шул турыда сорайсыз килә җитәкчедән. Есть, бар, нет проблем. Мы разговариваем и общаемся со всеми, кто нам интересные варианты предлагает. Свободные художники, мы даже их приветствуем, они не обременены ни временем, ни обязательствами, поэтому мы работаем с ними тоже с удовольствием. Нет проблем. Хәзер инде зур медиа холдингларда да аутсорсинг белән эшлиләр. Ул яңалыклар һәм ниндидер бер бик кирәкле тапшырулар барла, үзләрендә финанслана, калганны аутсорсинг кешеләрне. Ул замана таләбедер. Әлбәттә, менә бездә дә байтагалар, менә бүген дә утыралар залда, үзләренең телевидениеларын булдырган, ТНВ-да бергә эшләгән егетләр, кызлар. Әлбәттә, андый мөмкинлек булачак. Миләүшә, бик каты кызыктырдың да, Казанда кая карап буланы, кайсы кнопкага басып, кайсы ниде? Менә аның кнопкасы бүген решать ителәчәк. Ну, кнопка Татинформсвязь, мы знаем, вещает нас, Дом.ру вещает и Казгорсеть. Ну, их отключали, я не знаю почему, 3-4 месяца нас не было, но вот с 1 сентября включили в Дом.ру. Менә авылларда, мәсәлән, мин районнарда сораштырдым, анда карыйлар. Казанны әйтә алмыйм. Инде ишма? Телекомдар? Татинформсвязь. Нет, Таттелеком, я неправильно сказал. Таттелеком. Рәхмәт, тагын Просто у сораулар. нас Башинформсвязи, это вот, оно как-то вот получилось так. Sizin filial koyulmuş ama Kazan filialı açıldı diyorsunuz. Hem kolektif nişe Казан филиалы менә хәл ителеп бетеп килә. Корстында 977-нче офиста урнашкан. Әле команда җыю дәвам итә. Алга таба әлбәттә бер генә кеше бер нәрсә эшли алмый. Без әле Венера Хатовна, мин, тагын бер кыз киләчәктә инде менә аутсорсинг турында да сүз барды. Булыр дип уйлыйбыз. Будем развиваться. Максат шулай куелган бит. Хатлар буенча менә шул 20 сеңа кадерен тапшыруын туплар өчен инде әзерләр өчен Гүзәл Нургалиева безнең шулай ук югары белемле безнең бик шундый акыллы кызыбыз. Менә ул инде безнең интерактив рәвештә элемтәдә бөтен менә шул 20 сеңа кадерен тапшыруына сәламлар, котлаулар биреп, җырлар тәкъдим итеп, менә шул юнәлештә безнең Гүзәл бар. Менә хәзерге вакытта без менә Миләүшә, Азат Нургалиевич, мин, Гүзәл, бәлкем әле тагын булыр име безнең менә Алсу Команда тулыландыра ала бирсә. Чөнки телевидение ул шундый күмәк хезмәт, анда бер кеше генә бер нәрсә дә башкара алмый. Анда һәрбер ширип үз эшен эшләгәндә ул яхшырак килеп чыга һәм сыйфатлырак килеп чыга тапшырулар. Ләкин менә зур медиа холдингларда кебек мин бер заман
әле ул вакытта бер 10 ел элек булгандыр, япон журналистын күреп гаҗәпләнгән идем. Үзе камера белән төшерә, үзенең шунда биленә бәйләнгән токтасы бар, шунда ук текстны яза, шунда ук монтажлый, шунда ук интервью ала. Менә хәзер шундый заман. Хәзер бер кичкенә генә компьютерда монтаж урнаштырылган. Аны рәхәтләнеп бер кеше эшли ала. Менә шуңа күрә зур ниндидер әллә ничә кешедән торган коллектив түгел, сыйфатлы итеп эшли торган һәм профессиональ булган. Татар телен камил дәрәҗәдә башкортча да аңлый ала торган, менә шундый төрки телләрне белгән кешеләр кирәк безгә. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз? Әгәр сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Әгәр дә аерым сорауларыгыз булса, спикерлар янына килә аласыз. Бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Сезгә әлбәттә уңышлар телибез һәм без сезне күзәтеп торырбыз. Журналистларның ярдәме кирәк булганда инде, әлбәттә һәр вакыт безгә мөрәҗәгать итә аласыз. Рәхмәт, коллега. Also бер генә сүз әйтим идем инде. Менә Шамил Мөхәммәтовичка, Алсуга, Рәмискә, менә шушы Татар информның иҗат коллективына чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсебез килә. Аларга килеп мөрәҗәгать итүгә әлбәттә туган телгә кагылышлы бөтен нәрсәгә өчен без эшлибез. Менә сезне журналистларны җыюга ярдәм иттеләр, нинди матур зал бирделәр. Киләчәктә дә бу хезмәттәшлек дәвам итәр дип уйлыйбыз. Һәм инде һәрбер журналистка килгән өчен зур рәхмәт. Сезнең белән киләчәктә дә оралашып, эшләп, бергә тел лөгат алмашып яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен.